Hayırlı konuşmalar sizde. İnsan sağlığına giriştiniz mi? Allah'a şükür. Bizim ikinci Tatar Gimnazisi'nde Tatar dili hem edebiyatı okuduğunun tip yönelişi olup o bağlarda bilim hem ruhi, ahlaki terbiye veriyor. Elbette Tatar dili için bizim gimnazide bizim bütün kolektif işliyor. Şundan da bütün kolektif işliyor. Üst ana diline bulunan hürmetini ders vaktinden tügül. Dersten dış şaralar bilen de tollandırıp var. O büyük mühim. Çünkü bala da, okutuşu da mektepte alır, vakitleri bilirler, alır mektepte yaşlılar. Tatar dilin okuduğu, işlendiğini okuduğu diyende elbette ezel internet resurslarında kullanılışlı. O sizge tanıştır deyip bölüm alayda kabatına varan Tatar School.ru, Bala Elfı, şulay bilim ruhu saytları, Tatar Wikipedia'sında men mında altı yollar idim. Edebiyat derslerim, tığınlı kanalında orban, biz tarihte izleriz. Edebi hazine degan topshiriqlarni video arxivlari bilan to'ldirib, bu da yamarda hem bizga yordam etadi. Ular Tengiz saytida bor derslar. Biz ketdik. Darsdan tashqarilar deganda o'quvchilarning kommunikativ ishlanmagan turmushga oshiruvlar albatta meni ularni sahnaga minib ishiga bilan serialari, qatnashuvlari bek muhim. Bizning munosabatlarimizda dalillar aytasim kelasında 5-6 yılda bizim gimnaziyada kelgan yozuvchilarning ismlari ham ular bilan bo'lgan shirashlarni olib boradi. O Rinat Haris, Ravil Fayzulin, G'azinur Murad, bu bizning Radif Og'atash, yosh shoirlar Marcel G'aliyev, yosh shoirlardan Luiza Yansova, Yıldız Minmo'lina, Güzel Zakirovalarni dağıtın. Albatta bu şaralarga o'quvchilar oldin hazırlanadilar, sıravlar hazırlar, yozishning tarixi, onun eserlari bilan tanishadilar. Shu vaqtda biz eserlarda, iziklarda ko'rsata olamiz. Masalan, sizga Rinat Harisning Sabantoy poemasini izik, biz uni hatto Tatar qizi konkursida taqdim etgan edik.
Дәрестән тыш чараларга мин татар халык җырлары фестивален атар идем. Татар халык җырлары фестивале ул безнең бу проектка инде 28 ел. Һәр гимназия укучысы 10 тапкыр гына булса да сәхнәгә менеп бер татар халык җырын башкара. Шул вакытта әле ул башкаларның да җырлаганын ишетә. Җырны сайлаганда яки өйрәткәндә без аның җырның сүзләренә дә игътибар итәбез, аның барлыкка килү тарихын да өйрәтәбез. Мәсәлән, сезгә хәзер үземнең сынып белән башкарган, ул 1812 елда безнең сугышка киткәндә, ватан сугышына киткәндә татар сугышлары җыры бу ах, ырымбур, дала. Шул вакытта әлбәттә безнең шәһәр музейларыннан да безнең дә гимназия музейлар комплексы менә дигән. Сез бүген анда экскурсиядә булырсыз. Ул татар теле һәм әдәбияты укытучылары өчен иҗат лабораториясе булып тора. Әлбәттә безнең музейлар комплексы әдәби хәзинә, мәҗәни музей, хәрби патриотик музейда безнең анда бар. Шул вакытта сез әле картиналар белгесенә күрәсез. Мин аларны biraz туктатып алып китәм. Чираттагысы зур тәрбияви чараларга ия булган безнең газета-журналларга язылу. Бу елга 2 тапкыр була һәм һәр сыйныф үзенә теләгән бер газета-журналга язганда сыйныф дигән сүз ул һәр гаилә үзенә бер газет яки журналларга языла. Әлбәттә, моның өчен индивидуаль эшләргә туры килә, әти-әниләрне дә көтәргә туры килә. Әмма алар аңлыйлар һәм кабул итәләр. Чөнки безнең бөтенебездә туган телемне саклыйм, яклыйм дип мәйданнарга чыгып баса алмыйм. Гади генә бер газетка, журналга язылып та без үзебезнең туган телебезне саклауга өлешебезне кертә алабыз. Ә дәресләрдә исә без алар белән әлбәттә, мәсәлән, бу минем хәзерге сыйныфым, кызы алдагы чыгыш сыйныфы иде. Без алардан газет-журналларга үзебезнең мәкаләләрне бирәләр һәм бирә алабыз. Журнал тышлыкларында да алар чыгалар, үзләрен күрәләр. Шул вакытта дәресләрдә дә рәхәтләнеп куллана алабыз. Мәсәлән, антонимнарны табу, синонимнарны табу, алынма сүзләрне эзләү, кушма җөмләләрне табу. Гомумән, бик күп эштәрләре газет-журналлардан да үтәргә мөмкин. Шул вакытта без журналларның редакцияларына барабыз, андагы журналистлар белән очрашуда кайбер кешеләрнең профессиялар үзгәртергә дә юнәлеш булып тора. Тагын иң көчле проектлардан мин безнең театр фестивален атар идем. Бу фестиваль нәрсәсе белән үзенчәлекле, һәр сыйныф, мин тагын бер кат кабатлыйм, һәр сыйныф үзе теләгән бер пьесадан эзек сайлый. Ул 15 минутлык эзек була. Әлбәттә, тулы текстны аны кыскартып, мәгънәсен туры китерергә 15 минутка без аны сыйдырабыз. Эшлибез, әлбәттә, ул килеп чыга. Менә әсәр ул уйландырырлык та, гыйбрәт алырлык та, кешегә киңәш тә бирерлек дигән нәтиҗәдән чыгып, соңгы 5 елда сәхнәләштергән пьесаларын исемнәрен атыйм. Ул Айгөл Әхмәтгалиеваның «Баш куян тезләреңә», шул авторның Айгөл Әхмәтгалиеваның «Күз нурларын», Шәриф Хөсәйновның «Әни килде», Зөлфәт Хәкимнең «Телсез күккә», Илгиз Зәйниевның «Кәҗә белән сарык» һәм башкалар пьесалары. Мин сезгә хәзер берсен булса да эсеп күрсәтеп алам. Мин ике нәселдәге вакыт кыскалар, шуңа күрә мин икенчесенә генә күчәм, яме нысына. Onlar bilsin öyle şefler Doğan. Minibüs numaramla şöpün.
Çünkü o sahne bağlarını terbiyeli, yolmazqa eyledi, özünün fikrini eğitirge eyledi. Bu şaralar, şundan dəlillərini sana ketken şaralar, onlar hiç şeksiz kirek. Elbette bu proyektlerin avtoru, bizim ilkigi direktorumuz, o legendar şahıs, Hamidulina Qamariya Zilnurovna. Biz elbette bu proyektlerini koklap alıp boruşlarına, bize yana direktorumuz ama bu proyektlerini koklu hem bu işin devamı var. Dekabr ayında bizim Tatar Halk Şarkıları Festivali'nin bu yılısı 2022 yılı olacak. Allah verse, Allah verse. Bu proyektler ne için gerek? Birinciden bu okuşlarını da, okutuşlarını da, etiyenilerini de birleştirir. Şundan da ortak maksatlar, ortak jimüller, ortak hıyalar birleştirir. Hem okutuşu da başka ayaktan aşılır. Bizim her birimiz sınıf yetekçiler türlü fen okutuşları, kimdir fizik okutuşusu, kimdir kimya, kimdir matematika. Onlar da özlerin mülayim sanatta, yukarı sanatta diyeydi, özlerin kursiyete olarak hem bollar yanında da, yetiyenler yanında da başka ayaktan aşılır mümkünlüğü de var. Dersim yetkenden kişilerini, sınıf fikrine desin kelganida, kişilerini bir başında kişiler özlerinin tuğan dillerine iletiyor mümkün tügündür deb o'ylayman. Bunun için elbette milli gururluk, milli özlem terbiyelerine gerek. Bunun için özüne de örnek bulurlar. Şunun için tırışırlar, kişilerden doğru gelir. Elbette onun neticesi de, savabı da var. Benim fikrim şöyle. Sizin oğlunuzda bizim tekstura o Feliz Yaroli'nin 50 diyen şiir yapıyor. Ediniz biz bu eşitlerine Tatroşya o kıskanına bakın olacak mı? Kıskanmış rakılarını hatırlayın. Demek bizge en mühimi bağlarla sözükler iletir gerek. Bunun için nədində biz sözüklerin doğru sözükünü bilgiler koyduk. Hem onlarını dürüst eğitimlerine gerek. Şunların dürüst eğitseler bir rahat yine bizim senem giriş yavaşlar. Ediniz bu zaman nekirkinine hava başlayıp İ, O, Ö, E, A, I, E, U, Ü. Hazır biraz sildirek. İ, O, Ö, E, A, I, E, U, Ü. Tamam da İ, O, Ö, E, A, I, E, U, Ü. Onlar söyleyip akşam. Hazır ikinci manyak. Men hali şöyle bir oturmayayım. Ben sizin müziğinizi anlamamız gerek. Çünkü tekstler işlerinde bağlarına da ederiz. En mühimi anlamam. Anlam bizinin fikrini жеткізу. Ediniz kadar biz her birimizde özümüzün emniyetimizni göz aldığında tutmamız. Ama etesi sözler biz ne ederiz? Feliz Yaroli'nin emniyet şiiri bunda bir aşık misal bulup durar. Ediniz biz baştan okur için her birimiz birer yolunu sayılasa gider. Sizin uğraşıklarınız vardır. Hem bizimiz dileyen birer bunu atlasanız, birinci yolunu koysanız olar, birinci yolunu. Toplu derseniz için, ediniz bilgiler koydu birinci yol, ikinci yolunu kim olar? İkinci yolunu. Siz alasın ki, ediniz birinci yol sizge, ikinci yol.
Әдәгез сезгә 3нче ел, 4нче ел иң якты моннар дип бара. Әдәгез сезгә 5нче ел, 5нче ел сезгә, 6нчы ел менә әниеңез сезгә 7нче ел иң тугры дип бара, иң тугры сүзләр. Әдәгез сезгә 7нче ел, 8нчесе. Әдәгез сезгә 8нчесе, 9нчысы. Siz almadınız buna, 9нчы ел рәхмәт сезгә. Иң соңгы юлны кайсыгыз алар? Siz almıştınız. Әдәгез аларса иң соңгы сүзне без бергә әни дип әйтәбез. Хәзер ихласлылыкны кирәк, үземнең әниемне күз алдыма китердем. Һәм аңа иң әйтәсе сүзләребезне багышлыйбыз. Чөнки ул синең әниең. Башлыйбызмы? Иң матур юллар, син йөргән юллар. Иң тәмле сулар, син йөргән сулар. Иң йомшак куллар, син сөйгән куллар. Иң якты моңнар, син белгән моңнар. Иң кайнар эзләр, син баскан эзләр. Иң моңлы күзләр, син баккан күзләр. Иң тугры сүзләр, син әйткән сүзләр. Иң сабыр йөрәк, синең йөрәгең. Иң талмас беләк, синең беләгең. Иң изге беләк, синең беләгең. Әни! Шәп килеп чыкты. Хәзер әз генә сабыр итеп, музыка астында да эшләп карый икән шушыны. Һәм сез музыканы тыеп, җырлап барлык дәрәҗәдә килеп чыксын дип уйлыйм. Димәк, соңгы бер момент. Хәзер музыканы башлыйм. Biraz sayayım. Hadi. Konserlerim. Иң тәмле сулар, син биргән сулар. Иң йомшак куллар, син сөйгән куллар. Иң якты моңнар, син белгән моңнар. Иң кайнар эзләр, син баскан эзләр. Иң моңлы күзләр, син баккан күзләр. Иң тугры сүзләр, син әйткән сүзләр. Иң сабыр йөрәк, синең йөрәгең. Иң талмас беләк, синең беләгең. Иң изге беләк, синең беләгең.